саламаһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Күренекле башҡорт тарихсыһы Әнүәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдары тарихы тип аталған фәнни белешмәһенән күренеүенсә, хәҙерге Баймаҡ районының Таулыҡай ауылы 17-нсе быуатта Ҡолторсаҡ дип аталған. 18-нсе быуаттың 30-нчы йылдарында ауыл Ҡотлойол дип атала. Ҡотлойол Ҡолторсаҡов 1755 йылғы ихтилалда әүҙем ҡатнашҡаны өсөн Рагырвикка һөргөнгә, ә 4 улы мәңгелеккә һалдатҡа оҙатыла. Бөгөн ауыл Бөрйән волосы старшинаһы Таулыҡай Сураҡовтың исемен йөрөтә. Урал буйлап сәйәхәт ҡылған академик Иван Лепихин 1770 йылдың 1-2 июнендә Таулыҡайҙың йәйләүендә була. Таулыҡай Сураҡов 1773-75 йылдарҙағы крәҫтиәндәр һуғышында әүҙем ҡатнаша. Үҙенең отряды менән бер нисә тапҡыр Кананикольский заводына һөжүм итә. Аҙаҡ уны ҡарателдәр ҡулға ала. Ауыл һәр тарафтан традицияларға бай. Мәғариф өлкәһенә лайыҡ. 19-нсы быуаттың аҙағында Ишан Хәлилулла Мөхәммәт Рәхимовтың мәҙрәсәһендә 400-дән ашыу бала һабаҡ ала. 1905 йылда Троицкиҙа Зәйнулла Ишанда уҡып ҡайтҡан Вәлиулла Рамазан улы Шоңҡаров ауылда 2-нсе мәҙрәсә аса һәм йәҙитселек ысулында уҡыта башлай. Вәлиулла Шоңҡаровтың шәкерттәренең береһе Усман Байегитовтың улы Салауат ағайҙа атаһының хәтирәләр дәфтәре һаҡлана. Был дәфтәрҙә Таулыҡай ауылында 20-нсе быуат башында мәғрифәтселек торошо тураһында ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр бар. Октябрь революцияһынан һуң был өлкәлә большевистик идеология хөкөм һөрә башлай. 1919 йылдың көҙөндә кантон мәғариф бүлегендә электән уҡытып килгән уҡытыусыларға «Һеҙ мөғәллимме, әллә мулламы?» тигән ҡәтғи һорау ҡуйыла. Мулла булып ҡалыусылар араһында Вәлиулла Шоңҡаров та була. Ошо арҡала 30-нсы йылда уның ғаиләһе сәйәси золомға дусар ителә. Вәлиулла Шоңҡаров Рамаҙан улы Баймаҡ районы Таулыҡай ауылында тыуған һәм ошо тирәлә аның өйө булды. Йәшәне ошонда. Бына ундан аның мәҙрәсәһе булды, ана Осло мәгәҙәй тирәһендә, менә унда клуб рядом булды. Клуб аҙаҡ булды инде. Аҙаҡтан клуб булды, ул тәүлә шул мәсет ине. Ул математиканан да, географиянан да, тарихтан да уҡытҡан. Үҙе уҡытҡан. Үҙе уҡытҡан. Шул даже ул сәсәк һалған. Ул бик мәғлүмәтле булған. Әби Хажара абыстай ҡыҙҙарҙы уҡыта бит инде. Уҡымышлы, ғәрәпсә уҡыған, шул хатын-ҡыҙҙарҙы шул уҡытҡан өйөндә. Хажара абыстай, Вәлиулла мулланың әбейе. Һуңынан менә шул 30-нсы йылдар тирәһендә донъялар үҙгәреп китте бит инде. Вәлиулла мулла сығып китә, семьяһын тейәп кенә Магнитҡа барып урынлаша. Магниттың шул түлкә асылып, төҙөлөп ятҡан сағы инде. Шунда ҡыуыш ҡороп ҡына йәшәп ятҡанында улы Кәүи ат һуғара китә. Руда ташығандар ат белән. Шул ваҡытта ат һуғара барғанда высоковольтный линия өҙөлөп ятҡан, электр линия. Шул ат табаһып, Кәүи дә шунда ат белән ҡуша үлә. Өлкән уллана шул бик тоже уҡыған былай. Атаһы тәүҙә атаһы ҡулында уҡығандар инде, шунан может Уфа тирәһендә Ғәлиә мәҙрәсәһендә уҡығандар. Бик грамотный аныһы ла була. Шул значит Ҡыҙыл мәсеттә уҡытып йөрөй. Шул Совет мәктәбендә инде. Шунан ауылдан көнсөл кешеләр инде булған инде ваҡытында шулар хат ебәреп, мулла балаһы шунда Совет мәктәбендә уҡыта тип, шул эҙәрлекләүгә саламы, йә үҙе атыламы, йә атып китәләрме, тоже фажиғәле Ғүмер өҙөлә. Өҙөлә. Ҡайным шунда Ҡыҙыл мәсеткә барып, ерләп ҡайта. Бабай да шул ауырлыҡтарҙы кисереп, үҙе лә ауырып китә инде. Менән ауылынан һөрөлгән. Шул тыуышына ғына инеп, тунын ябынып ҡына ятып, үтә лә ҡуя. 59 йәштә. Аның Хажира абыстай шул ҡалған балалар белән нисек ҡайтҡандыр инде. Тейәнеп, ҡайтып Баймаҡта урынлаша. Хөснөйәмал Исхакова инәйгә бер нисә айҙан 100 йәш тула. Ул үткән быуаттың 20-нче йылдары аҙағында Таулыҡай ауылына килен булып төшә, ғүмере Таулыҡайҙа үтә, Вәлиулла Шоңҡаров тураһында халыҡ һөйләгәнде әле лә иҫләй. Сәпле булған, тырыш булған, мәҙрәсәле һалдырған үзегеҙ белән. Бик тырыш булған. Мәҙрәсәне
Murat Hilda көріп қалғанымда. Ана халық оқығаны алды, соның артында өзі үй алды. Вәлимұлланың үйі. Ана ұстамағыдай бар бет. Соның іргенде Вәлимұлланың баяғында үйі болды, бір артықтарақ мәдіресе алды. Бек егерлі, бек сөз, бек опыт кіші болды. Оқымышлы болды. Вәлиулла Шоңқаровтың әбейі Хәзирә абыстай бабайының вафатынан һуң оның китапларын һәм айырыуса бер дәфтәрен күҙ ҡараһы кеүек һаҡлаған. Дәфтәр бөгөн килендәре Сәхибә Шоңҡарова һаҡлана. Был дәфтәрҙәге мәғлүмәттәрҙең әһәмиәте тураһында һүҙгә тиклем Вәлиулла олатайҙың нәҫел ағасына күҙ һалыу урынлы булыр. Вәлиулла Рамазан улы Шоңҡаров Таулыҡай ауылының оло кешеләренән, үҙенең туғандарынан һорашып, нәҫел нәсәбе тураһында мәғлүмәттәр йыйған һәм дәфтәренә теркәп ҡалдырған. Шоңҡар олатай тураһында ул былай тип яҙған. Шоңҡар 1740 йылда тыуа, 1838 йылда 98 йәшендә вафат була. Ныҡ олоғайғас, ҡайһы берҙә яңылышып та китә торған булған. Әбейе 24 йәшкә йәшерәк була, исеме Ләүлән. Шоңҡар олатай йәш сағында яуҙарҙа ҡатнашҡан. Олоғайғас, ваҡыты менән ҡайҙа минең яу ҡоралдарым, ҡайҙа яу кейемдәрем, ҡайҙа уҡ һаҙағым тип, сәбәләнә, йә бер нәмәне, йә икенсе нәмәне ҡулына ала, яу килә, яуға китәм тип һөйләнә торған булған. Ауыл ҡарттары, ағайнылары Шоңҡар тынысмы, Шоңҡар һөйләнмәйме тип белешеп торғандар. Сөнки уның сәбәләнеүҙәре, аның һөйләнеүҙәре ысынбарлыҡҡа тап килә торған булған. Ысынлап та яу килә торған булған. Күп белер ваҡыт үткәс инде Шоңҡар ҡарт әгәр ҙә инде ҡайҙа минең аттарым, ҡайҙа кейемдәрем, яу бөтә, өйөмә ҡайтам, илемә ҡайтам тип ырғып тороп йүгерә, шарҡылдап көлә башлаһа, ысынлап та яу бөтә торған булған. Әнүәр Әсфәндияровтың фәнни белешмәһендә бөгөнгө көндә Таулыҡайҙа билдәле фамилияларға нигеҙ булған исемдәр килтерелә. Байегет Йәнйегет улы Таулыҡаев, Шоңҡар Ҡотлосурин. Әйткәндәй, бына был Шоңҡар Вәлиулла Рамаҙан улы Шоңҡаровтың шәжәрәһенән мәғлүм булыуынса Сынтимер улы. Тимәк, Шоңҡар Сынтимер улы Ҡотлосурин. Йәнтүрә Һөйөндөк улы Үтәгәнов, Муса Назарғолов, Муса Ишмуратов, Яхья Сафар улы Яматов, Йәнтәлә Илбай улы Исхаков, Ишкенә Дәүләкәнов, Имелбай Моратов, Сәлим Тәләүбердин, Сәлим Солтанов, Сәғәдәт Иҫанғол улы Шоңҡаров. Һәм Сәғәдәт Иҫанғол улы Шоңҡаровҡа 30-нсы йылғы тип өҫтәп яҙма килтергән. Был 1834 йылғы халыҡты иҫәпкә алыу материалдарынан алынған мәғлүмәт. Шоңҡарҙың 4 улы була. Өлкән улы Сәйетбаттал, артабан Иҫанғол, Иҫанғолдан бәләкәйерәге Тусмөхәмәт, артабан Ирәҙә. Сәйетбатталдың 2 улы Рамаҙан һәм Ғәйнетдин. Рамаҙандың улы Вәлиулла, Вәлиулла Рамаҙан улы Шоңҡаров. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөн Шоңҡарҙың ярсыҡтары араһында Шоңҡаров фамилияһын йөрөтөүселәр күп түгел. Вәлиулла олатайҙың кинйә улы Әмир Шоңҡаров атаһының мәғрифәтселек эшмәкәрлеген дауам итеп, заманында район мәғариф бүлеге мөдире, Башҡортостан уҡытыусыһы журналы мөхәррире, фән кандидаты булды. Шоңҡарҙың Иҫанғол исемле улының нәҫел ебендә данлыҡлы ҡурайсы булғаны билдәле. Шоңҡар олатайҙың икенсе улы Иҫанғолға бәйле, Иҫанғолдың нәҫеленә бәйле бер хатты уҡып үтеү урынлы булыр тип уйлайым. Был хатты миңә 1993 йылда Таулыҡай ауылынан һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Зәкирйә Йәмлиха улы Ишалин олатай яҙып ебәргәйне. Сәләм Таулыҡайҙан, һаумыһығыҙ Юлай улым. Һеҙгә ҡайнар сәләм менән хат яҙыусы Зәкирйә олатайың, йәғни атайыңдың дуҫы Юлай. Һиңә был хатты яҙыуҙың төп сәбәбе бер кешенең яҙмышы тураһында. Ул үҙебеҙҙең Таулыҡай ауылы кешеһе, бәлки ишетә беләһегеҙҙер, Иҫанғолов Бәҙретдин Мөхәмәтғәли улы.
Заманында 1936-38 елларда Өфөнән Башкортстан радиоһын саулатып Курай уйнаны һәм Даулыкай авылының даны булды. Бәдретдин Курайсының фатаһын юллап таба алдык. Мурат Хабрахман улы Ишкинен тапты был фатаны. Бәдретдин Мөхәммәтгали улы Итәнкулов, төп фамилия Соңкаров. Шуны куанычлы, быел Таулыкайда Хаумыһыгын авылдаштар дигән байрам вакытында авылдың эргәһендәге Ямлы Күстәнә тауының түбәһендә менә Курайга аксам гына, матур гына бер һәйкәл куелган. Был әлбәттә Таулыкайдың данын күтәргән Бәдретдин Курайчылар хөрмәтенә куелган һәйкәл. Мәшһүр башкорт шагыйре Шәйхзада Бабичтың Вәлиулла Соңкаровтың мәҗмугаһының бер битенә үз кулы менән шигырь язып калдырганы һәм 30-нчы елларда укытучылар Исмәгыйль һәм Әхмәт Абзаковтарның был битте яртып алып Өфөгә ебәргәннәре турында Шоңкар ярсыктарына билдәле ине. Кулъязма югалгандыр инде дип үкенеч белдерерләр ине. Язучы Галим Яһат Солтановтың Башкортстан Республикаһының җәмәгать оешмалары архивында был кумартканы табып, 2001 елда Адна газетында Бабиш кулъязмаһы дигән мәкалә бастыруы тарихыбыздагы кайһы бер ак таптарды ачыкларга булышлык итте дигән арттыру булмас. Латин хәрефтәре белән язылган 36 елга. Башкортстанда башкорт шагыйре Шәйхзада Бабиштың әсәрләрен җыю комиссиясына. Шуның менән шу Бабиштың үз кулы менән 1918 ел 2 июньдә язылган Башкортстан һәм кан шәүләләре дигән 2 язмаһын җибәрәм. Кыйммәте шунда. Буларның үз кулы менән язылуында. Бұл 2 шигырьне 1918 ел ниндәйдер сәбәп менән үтеп барышлай хәзерге Баймак төбәге Таулыкай авылы Вәлиулла Соңкаров дигән мулланың төрле истәлектәр яза торган бер мәҗмуга общий тетрадьта язып киткән. Шуннан кыркып алынды. Менә монда кул куя. Баймак төбәге Таулыкай авылы башлангыч мәктәп укытучысы Абзаков Исмәгыйль һәм Абзаков Әхмәт 1 январь 36 ел. Менә бұл замандар ниндәй изгелек эшләгәндәр, минем уемса, уларның анда ебәрүе хәерлегә лә булгандыр. Чөнки мин белмәем әле, ул Вәлиулла мулланың истәлектәр ядкар дәфтәре әле һакланганмы, юкмы? Бәлки юкка сыккандыр. Ә менә бunda һакланганмы? Киленендә һаклана. Бұл бик шәп һәм кыйммәтле кумартка. Менә оның бундагы битләренең ксерокопиясын алдырып, шунда урынына тегеп кою мөмкинлеге бар. Бөек Шәйхзада Бабиштың ошо 2 шигырының төп нөсхәһе һәм Бабиштың үзе язган нөсхәһе башка бер yerдә лә юк һәм булмас дип уйлыйм мин. Менә бу шундай кыйммәтле материал. Бабиштың култамгалары бар менә монда. Искиткеч матур итеп куелган култамгалары, минем уемса, оның бұл култамгаһын, оның җыентыктарын, китаптарын яңнан нәшр иткәндә алтын хәрефтәр менән мөһерләп куярга кирәк. Бұл документларны табу белән Бабиштың үзе куйган даты бар, Таулыкай авылы бар, хәзерге Бөрьян районының Баймак районының. Баймак районының Таулыкай авылы бар, Бөрьян руы яшәгән авыл. Менә монда зур мәгълүмат асыла моның аркасында. Бабиш биографиясына кагылышлы һәм ул гына түгел, гомумән башкорт милли хәрәкәтенә кагылышлы. Чөнки Шәйхзада Бабич башкорт милли хәрәкәтендә, башкорт автономиясе өчен уның көрәштең үзәгендә кайнаган һәм халыкты үзенең шигырьләре иҗаты белән рухландырган һәм шул юлда йөреп безнең халкыбыз, безнең бүгенге сәскә аткан автономиябыз булсын өчен үзенең яшь кенә гомерен корбан иткән бөек шагыйрыбыз. Менә шуның белән бу бик кыйммәтле кумартка.
Бunda истәлек дәфтәрен хужалары яки укучылары язып куйганнар бит. Буна хокланып яшәһен Бабич дип куйгандар. Менә Әхмәт Соңқаров. Әхмәт Шонкаров. Ул Вәлиулла Соңқаровтың өлкән улы. Ис китмәле һүзләр бул. Бул күрһәтә. Менә шул заманда Бабич Башкортстан кем? Башкортстан кем һәм белеп юл тоткан, үзенең тоткандан сыгып киткәндән һуң кайда барырын белгән, башкорт рухының иң күтәренке, башкорт автономиясын көрәшчеләрнең кайдашып торган урынына рухлы башкорттар төбәгенә бер яндәр арасына юл тоткан ул. Һәм яңлышмаган. Шәһзадә Бабичтың Таулыкайга Вәлиулла Соңқаровтың өенә нисек яшерен килүе тураһында мәгълүматты мәгариф ветераны Маһинур Мөхлис кызы Үтәбаева үзенең якын әкрәбәһе Әгләм Заһит улы Мортазиндан ишеткән. Заһит мулла һәм Таулыкай улы Вәлиулла мулла бик данлыклы, зур укымышлы булалар алар. Бабичты Вәлиулла мулла белән бергә Әгләмгә һөйләнде, атайым һөйләнде. Арбаны йиккәннәргә, арбаның өстенә корып тей тогайны келек менә сикәндән үрелгән корзина һәммәгрәкни. Менә өстенә бесән һалып, шул корып белән каплап, Бабичты шунда яшендереп кенә алып барганнар Таулыкай авылына. Вәлиулла Соңқаров үзенең иң ышанычлы шәкертләрен Таулыкайда Шәһзадә Бабич белән очраштыру тураһында хатирәләр һакланган. Һез бу мәгълүматларны атайыгызның дәфтәренә юлыккансы белмәйсез. Шулай бит. Атайым ана шу сер итеп һаклай. Ошоны атайым хуңгары гына әйтте ул. Бу бик сер итеп һакланды дип язып куйган җирле бар аның. Безгә әйтмәде шуны. Бер вакытта. Һез олыгайгас, үзе картайгас, Үзе картайгас кына шуны ипләп кенә һөйләнде инде ул безгә. Шәһзадә Бабич килгәндә ипләп кенә үзенең ышанычлы баягы хәлфәләргә әйттергән киштәрен генә белән кистә йылышы барып, шунда алар әңгәмәләшкәннәр бит инде. Анда ул баягы Шәһзадә Бабич бер адна тирә кунаклай алганда, шул булган усырында үзенең бер шигырында язган булган. Башкортстан Гөлбестан дигән шунда укып ишетергән ул аларга. Ну, укыту алдагы вот аларның көндәлегенә нисек караштарын бөтә әңгәмәләшкәннәр инде. И үзенең эше буенча аларга аңгарту биргән, үзенең йөрү буенча. Вот. Ну, тилектәшләр булып калганнар инде, бер түгел, бер ике мәртәбә барганнар алар менә шулай. Ул баягы генә ишәнешле генә кешеләр генә барганда Вәлиулла мулланың әйтүенчә, ул Вәлиулла мулла әйтеп куйган, булай анда-монда һөйләп йөрмәгез дип әйттереп. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхананың Һирәк кулъязмалар бүлеге мөдире Галим Рөстәм Рәҗәпов Шәһзадә Бабичтың Башкортстан шигыре 1918 елның июнь айында язылганы шикер дип итәпләй. 1918 елның яй айларында башкорт гаскәрләренә таратылган прокламацияларда бастырылган Башкортстан шигыре Таулыкайда 1918 елның 2 июнендә язылган кулъязмага тап килүе лә буга каршы килмәй. Рөстәм мәшһүр башкорт шагыйре Шәһзадә Бабичтың Башкортстан шигыре касан беренче тапкыр дөнья күргән матбугатта шул турыда һездә мәгълүматлар юкмы? Шәһзадә Бабичтың Башкортстан шигыре 18 елның яйында июнендә язылган. Ягъни большевикларны Силә белән куып сыгарып, башкорт хөкүмәте большевиклар тарафыннан тудырылганнан һуң яңадан оешып милли сәясәтте, милли мәдәниятте, милли дәүләтчелекте торгызу эшенә керешеп киткәч, июнь айында Силә белән шул вакытта яңадан күңел күтәренкелеге менән аны мәгълүм битендә большевикларны төрмәгә ябып куялар. Күп кенә башкорт җәмәгатьчелеге, башкорт патриоттары күңелләре төшеп, күңелләре һынып куя. Ошо бөттү микәнне безнең Башкортстан Республикасын төзебез дигән өметләребез юкка чыкты микән дип. Әбәдә яңадан күтәрелеш булып, яңадан бuna сынапта безнең хыялларыбыз тормышка аша дигән сакта күңел күтәренкелеге вакытта июнь айында язылган. Аны бuna
Яш Башкортстан дигән китабындалар, моны куелган. Июнь 18 ел дип. Шигырьдән язылган мәлен. Чөнки китап сыга 18 елда. Абында астына Китап сыга 18 елның сентябрь аенда, бит. Бuna kitapqa birinci tapqır kitap turahında мәгълүмат Яш Башкортстан шигырьләр мәҗмугаһы Шәйхзада Бабиш. Аның турahında рекламаны әйбер 27 сентябрь 18 ел сыга Башкортстан хөкүмәтенең теле дигән Башкортстан хөкүмәтенең рәсми газеты булган русча исеме Вестник правительства Башкирии. Бuna 11 сентябрь. 11 октябрь яңа стильмен, иске стильмен 27 сентябрь 18 елда сыга ошо китап. Ошо китап Сентябрь агаклары октябрь башларында сыккан хәл була. бу китаптың исеме Яш Башкортстан була. Яш Башкортстан. Ана бәләкәй генә хәрефләр белән язылган Зәңгәр йырлар дип тә аталган аны икенче исеме инде. Ләкин төп исеме Яш Башкортстан. Монда рекламалар Яш Башкортстан дип куелган. Аны кайдалар Казандамы башка җирдәме Зәңгәр йырлар дип зур хәреф белән басып чыгару бастыручыларның намыты инде. Ләкин менә бит. Хәдип ташлап булмай Яш Башкортстан. Монда Яш Башкортстан. Монда ошо йыентыкта бу матбугатта бу шигырь тәүге тапкыр дөнья күрә инде, бит. Менә ошо йыентыкта. Ул бәлки андан алдала Ризограф һәм листовка һәм башка бер көнлек, 2 көнлек листовкалар, бер көнлек, 2 көнлек газетлар күп сыккан вакытта. Прокламациялар, стеклограф солонан Аскерләрдә таратыла бит. Халыкка таратыла, Башкортстан шигыре. хатта аэропланнан усып йөреп тә таратып йөриләр. Башка хөкүмәтнең андый мөмкинлекләре булса да. Шундый мәгълүматлар да бар. Ләкин матур итеп басылган сагы менә ошо Яш Башкортстан китабы. Тулкын оешмасы сыгара бу китапты. Анда 17 елда 3 китап сыга, бер Шәйхзада Бабиштың Яш Башкортстаны, бер Хәбибулла Габибовтың Башкорт моңдары, бер Фатхил Кадир Сөләйманов, Абдулкадир Инан булып китәсе галимдин Үләт дигән китабы 17 елда. 2 китап, тәүге 2 китап сыга Ырымбурда, Абдулкадир Инандыкы сыга Силәбилә, бөтәһеле менә шу 17 елдың яйында сыга. Бу 2 китапты Тулкын оешмасы сыгара. Тулкын оешмаһының ул сактагы башлыгы әлегелә Бабич була. Шугала ул ошо китаптарды үзе мөхәррирләп, үзе аксаһын табып, үзе редактор булып, үзе корректор булып, үзе нәшри булып сыгыша. Әлеге күп авторлар бирделәр, нәшрияткә әйтеп бирде, редактор бер төрле үзгәртә, корректор икенче төрле үзгәртеп, хата китү мөмкин дигән. Усарак монда булуы мөмкин түгел. Чөнки Бабич ул сакта кулдан йыелган набор, һәр хәрефте кул белән набират итеп эшләйләр бит инде. Кулдан йыелган һәр хәрефен үзе набират итеп, үзе эшләгән кеше. Бunda bir нидә хата булуы мөмкин түгел. Бunda язылган икән, Бабич үзе язган даты. Өстәп шуны әйтергә була Юлайгай. Әгәр дә ки ул шигырь алданрак язылган булса, менә мәсәлән, Улуг шатлык шигыре бит 17 елда сыккан. Бабиштың менә Улуг шатлык. Монда куелган 16 ноябрь Ырымбур дип. Менә Улуг шатлык. Бит 17 ел. Шуннан тагы менә Истикбал шигыре 17 ел 8 декабрь Шәйхзада Бабич. Шәйхзада Бабич үзенең шигырьләренә датировкасын куйга, касан язылганын куюга бик аккурат кеше булган, бик ентекләп, төвәл кеше булган. Алдарак Рөстәм Рәҗәповка Вәлиулла Шоңкаровтың мәҗмугаһының күчермәһе менән бераз танышу мөмкинлеге булгайны. Хирәк кулъязмалар менән эш иткән, уларның кадерен белгән галим мәҗмуганың үҙен күргәс инде иң беренче комартканы һаклаусыга Алла рәхмәтен әйтеп үтүде кәрәк тапты. Мәҗмуганың әһәмияте зур. Башкорт мәдәният өсендә, текстология өсендә монда Бабиш кына түгел, Фатхил Кадир Сөләйманов, Абдулкадир Инан булып киткән Төркиядә аның шигырьләре бар монда. Мөхтәр Байымдың берничә шигыре бар. Тагы башка кешеләрнең патриотик йөкмәткәле шигырьләре бар. Шул исәптән Шафик Аминов Тамьянидың да 2 әсәре бар. Алар әле башкорт текстологиясында эшләнеп Совет вакытында инде нәшр ителгән нөсхәләренә караганда бераз аерылып торалар. Шуннан Бабиштың 2 шигыре бар. Ул яклап был һәм монда мәҗмуга үзе башлыса шул Баймак яклары, Бөрьян ыруы территориясындагы авылдар, карьялар тарихи, ырулар, муллалар хакындагы һәм Нақшбандия силсиләләре бар. 3-4 як әле мин өстән генә карап сыккан мәгълүмат буенча гына өстән был беренчел тәэсират була. Русча так первичный впечатление дигән кебек, беренчел тәэсират буенча монда кәмендә 4 шәҗәрә бар.
дөресен әйткәндә, бу мәҗмуганың әһәмияте бик зур. Һәм аның ошолай матур хәлдә килеп итү өчен алып ошо көнгә килтереп җиткергән кешегә рәхмәттән башка әйтер һүз юк. Чөнки күп кешеләр әһәмиятен белмәенчә, я өй башында, я кайда йөртеп, я һике астында дигән күк йөртеп, әрәм-шәрәм итәләр. Кайберләре матуррак булсын дип, клейт итәбез дип, хәзер менә үтә күрмәле скотч кебек ленталар менән фәлән фәсмәтән килтереп, яки янда яңгыса технологиялар менән хәзер төпләп, матурлайым дип, күп кенә әйберләрен кыркып, ана ул кулъязмаларның бит ситендә генә моның язуына хәтле бөтенләй мәһәллә кыйммәтле, аны матурлап эшләйм дип, матурлап кыркып, дип төпләп, әлбәттә тышкы яклап матурлыгы булыр инде аның, ләкин бердән күп кенә мәгълүмат алып ташлана һәм сифатһыз кәрәкмәгән клейдар менән, сифатһыз ленталар менән ябыштырып, кулъязманы бөтенләй юк итү мөмкинлеге лә бар. Теге каш төзәтәм дип күз сыгару очрактары. Буна Худайга шөкер һәм хаклаусыһына рәхмәт. Бу кулъязма мәҗмуга ничек хакланырга тиеш, бөтен шартларында үтәлеп, аның стандартлары бар, стандартларын биргән кебек итеп хакланып, ошо көнгә килеп җиткән. Дөрес саклагандар. Дөрес хакланган. Һәм иң дөресе кәрәкмәгән кешегә биреп юл куслатмагандар. Бабиштың шигырьләренә килгәндә, менә бunda әйтелгән ул Башкортстан шигыре менән Кан шәүләләре дигән шигыре дип. Бunda Исмәгыйль Абдгилдин дигән кеше, Исмәгыйль Абдаков дигән кеше 35 елның 31 гыйнварында язган. Бабиштың үз кулы белән 17 ел 2 июньдә Башкортстан Кан шәүләләре дигән ике шигыре бар иде. Ул язмаларны кисеп алып, Өфөгә уның әсәрләрен ия торган комиссияга җибәргәннәр. Шулардан күчереп алып эшләрем дип. Һәм ысынлап та шулай дөрес, менә Исмәгыйль Абдаков кулы тиелгән, менә Башкортстан шигыре 17 ел 2 июнь дигән, июнь 2. Монда икенче шуныһына мөһим. Уның язмаһын үзгәртмәй, мөмкин кадәр язмаһына охшатып, бunda язып калдырмакчы булдым дигән бул Исмәгыйль Абдаков. Ягъни почерк һәм язма графика элементларын кулына килгәнчә охшатып эшләгәс, бул Шәйхзада Бабиштың кулъязма автографыннан копия була. Бул күчерелгән яки үзгәртелгән, яки бул хатта график яктан якынайтырга тырышып, орфографияны һәм аның кулъязмаһына якынайтылгас, бул график копия. Автографтан яһалган беренчел первичный графический копия с автографы була инде ул текстология яктан әйткәндә. Бул дәфтәр шулай итеп йөренү инде. Үзендә булды, һаман үзендә булды. Үлгәнче үзендә булды. Без уны алып китмәник. Ул үлгәс, мин уйланым, бул дәфтәрде мин әйтәм, гомер буе ул алып йөргән. Мин дә алайым әле буны, алып китәйем. Дип алып киттем мин аны Баймакка шундук. Кайтканда ук алып кайтып киттем. Ул Бабиштың Башкортстан дигән шигырын күп еш укый торгайны ул. Яттан беләйне, әйе. Яттан беләйне, гел укый торгайны шуны. Ана унан даже әнүзәлә шунан баласакта ук отып алган шуны. Тотыш булмаһа, әйе белә, картәсәем һөйләй торгайны дип. Ул бакһаң Бабиштың шигыре булган икән. Шунан шуны укый торгайны инде. Күп бабайымдың язмаһы тиде. Шунан бабай турасында әзмәт әйтә торгайны инде. Ул күп һөйләүгә барманы. Мин уйлайым, ул баягы эзәрләүдән куркыпмы, шунан ул яшерен керәгәндер дип уйлайым. Бик күп һөйләмәне ул. Улай. Бабиштылана бит бер дә һөйләмәгән ул. Просто шигырын гына укый торгайны. Яттан. Шул тиклем һәүшикелле яттан укыйны аны. Шул шигырды. Шуны һорашмаганбыз да бит менә. Бабиштка килгәндә нисек, нинди кыяфәттә ине. Шуларны бит һорашырга була бит инде. Юк, һорашмаганбыз. Һорашманык бит үкенеч хәзер. Шул тиклем. Без мәктәптә укыганда бит ул Бабиштар вакшы булманы бит инде. Бөтенләй тыелды. Әйе. Теге Афзал Таһировтар да бөтәһеләр. Улар без аларның кем икәнен дә белмәйник мәктәптә. Бул да шулай булган бит инде. Ул кем ул дип шуны һорарга булмаган микән? Анда бер укыган кеше язып та куйганнар ул астына.
Валиулла хәзрәткә язган микән инде, аңа язгандыр инде. Бер өер йылкыга ла бирелгәһез бит бу китабың дип язып куйган берәү. Теге бер-берсенә биреп торгандардыр инде. Бер өер йылкыга биргәһез бу китабың дип язылган. Шуннан Фатхил Кадир Сөләймановтың шигыре бар, Башкорт моңы дигәнме? Хәзер оныттым инде бында. Ул Абдулкадир Инан Башкорт газетының баш мөхәррире була бит. Зәки Вәлидей менән бергә сыгып китергә мәҗбүр булалар һәм гомер буе мөхаҗирлектә Төркиядә яшәргә мәҗбүр була. Аның шигыре бар. Шуннан баягы бер Мөхтәр Баемов. Мөхтәр Баемдың берничә шигыре бар, үз кулы язган. Хатта ул яшьрәк кеше булган, үзенә имза куеп, подпись куярга, әле бер төрле итеп. Күнекмәләр яган. Кайһылай матуррак була икән дип, берәк теге ул да бит инде үзенә күрә текстологик бер кызык әйбер, ул теге хандардың тугаралары була, инде кешенең имзаһы була, нисегәрәк матуррак итеп каллиграфик яклап, әле тегеләй әйләндереп, әле була әйләндереп маташкан. Шуннан тагы бер Яманхары авылы динеме әле бая. Яманхары авылыннан Кыпсак кантонлыгы кем исемен оныттым. Берәүнең шигыре, бек шәп шигыре бар. Хамидулла Магазов дигән кешенең шигыре бар, буна 76-нчы биттә. Һәлак патриотик икмәткеле Башкортстанга, башкорт халкына арналган бик матур шигырьләр. Ягъни бында Шигырь басылганы бармы? Нишләп басылган инде ул? Нишләп басылган? Нисә кирәк? Укыганда Нишләп басылган ул? Бундагы әйберләр дөресен әйтергә кирәк. Илдә хакимлык иткән социалистик идеологиягә, совет системаһына бик ярап бетмәгән мәгълүматлар. Шуга алар бunda алар басылырга тиеш тә булмаган. Бүген көнгә килеп иткәннәр рәхмәт аларның. Менә инәйгә рәхмәт. Менә яңа гына туган Башкортстан биниһая аның кәрәге, эш башына менгән егетләрнең ат башындай булһын йөрәге дип менә шулай башланып киткән шигырь. 17нче ел үз нөсхәһеннән тиелгән монда. Кайда ул? 76-нчы бит. Менә 17нче ел үз нөсхәһеннән дип. Үз нөсхәһе менән дигәндә бу димәк үзе язылган, үз нөсхәһендә. Хамидулла Магазов язып киткән. Әйе, шунда менә бит кулыла икәнселәр монда. Бу төрле кешеләр төрлесе язылган ул монда. Куллар менә һәр бая бик дөрес әйтте, мәҗмуга дип. Моның ни буенча, жанры буенча мәҗмуга бул, йыйынтык. Төрле кеше Рөстәм, ягъни менә үз заманының иң алдынгы башкортлары, Вәлиулла Алатайның рухташтары, моңдаштары кайда асраган, мөмкин кадәр алардан язма алып калган инде. Монда шуны әйтергә кирәк. Теге кош усул буенча белнәтиләр, нисек ул Вәлиулла хәзрәт теләһә кемнәр белән танышып йөрмәгән. Нисек булса яхшырак башкорт халкының безгә билдәле патриоттары яки безгә билдәле булмаган бөтәһен дә белеп бетереп булмый бит. Аларның күбеһен хөргөнгә ибәргәннәр, күбеһен атканнар, күбеһен төрмәләп бетергәннәр дигән күк. Кем ситкә сыгып киткән ана Фатих Кадир Сөләйманов күк. Менә шуның күк башкорт иле өчен, башкорт милләте өчен янә фида кылырдай булып йөргән патриот рухлары ягыннан көчле рухлы, белемле һәм акыллы кешеләр белән заманның иң алдынгы карашы, хәзерге әйткәндә рухи һәм интеллектуаль элитаһы булып исәпләнгән кешеләр белән аралашып йөргән һәм шуларның ихтирамын казанган. Шуларның ихтирамын да казанган. Икенчедән шуларның эргәһендә генә йөрмәгән, бер истәлек калсын, бер ядкар калсын дип шулардан яздырып алыпмы, аларның язган әйберләрен үзенә алыпмы, шуларны бер җиргә туплап та йөргән. Ихтирамын казанмаһа, аларга язмас та иде. Шулай. Ләкин бит ихтирамын казанып та язмаска, игътибар итмәскә мөмкин. Беләм мин аны тиллә киттелә барды. Бу бит нисек булса шунда я яздыртып, я аларның язган әйберләрен алып туплап та йөргән. Ниндидер бер менә безнең әле дәүләт булгас архив бар, музейлар бар, китапханалар бар, үзәкләштерелгән шул мәгълүматты йыу дигән әйбер бар. Бу үзе шул архив, музей һәм китапхана өчен бер үзе эшләп йөргән кеше була. Ул Вәлиулла хәзрәт. Бик алга карап, әллә нисәмә тифтә елларга, әллә нисәмә 100 елларга алдан карап эш итеп, халкым, илем өчен кирәк булыр дип уйлап йөргән һәм алдан күрә белгән, кайгырта белгән кеше булган. Мен 60-нчы елдар тирәһендә инде нигә Якты күлгә, Явел районы Якты күлгә санаторияга бардым. Шуннан шул вакытта бер өлкән кеше, "Син кайдан?" дип сорады. Мен әйтәм, Баймак район Тавлыкай авылыннан. Ой, онда бит бөек шахис булды. Шуңкаров Вәлиулла дигән ул бит нигә
башқұрттардың бірінші құрылтайына делегат болып барды Орынборға. 1917 жылда. 1917 жылда. Шунан мен айтам, ол бүт Сұңқаров Валиолла менің қайным бір туған. Мен аның Гәуһәртен қылын алдым деп. Мен Жарылқап ауылнықы тені, өзінің фамилиясында, кажется, Ярылқапов болды. Үлкен кіші мен ана шунан қайнымдың онда бірінші башқұрт құрылтайында делегат болып барғаны шул кешінен ешеттім. О хәтім ешіткәнім ойны. Фактически шунан ауылда Мусин Файзарахман шул съездан хоң Едан хоң кен болғы жейғандар енді. Зор құрметі. Шулда баяғы Валиолла моллаға арнап шиғыр сығарып жырлаған. Ол шиғыры апақыр ниндей гына зор болмағын алышмайдар бәлекей алтынға. Шұңқарайда деген даның сәтті тираяқта бүте кантонға деп жырлаған, ишіттірген. Меңе Бабиштың ижады менен байтақ жылдар шүғылленірге насип болды. Оның китаптарын мен әдірлеп дүнияға сығардым. Бабиш турасында оның замандаштарының истәлігін айырым бір китапқа еп сығардым. Мына шуларды оқығанда Шайхзада Бабиштің нетіклім халық көңіліне тамырланғанын көріп, қуанаһың, хайран қалаһың. Баймақ районында Хақмар бойындағы Таулықай ауылында ла Бабиштің истәліктері осы күндерге түклім хақланып келген екен. Онда ла Бабиштің шиғырдары ядылған, дәфтер болған. Мына шунда Шайхзада Бабиштің Башқұртстан деген шиғыры өз қолы менен ядылып, 1918 жылдың 2 июнь деп ядып қойылған. Шайхзада Бабиш яшауын давам ете. Оның ижады бүгінгі оқушыларыбыз көңілінде, оқушыларыбыздың тілінде шуны қуандыра. Баймақ қала һәм район хакимияты Таулықай ауылы халқы Вәлиулла Сұңқаровтың өйінің урынына Бабиш яшап кеткен ергә истәлекле таш қою керек деп санай. Быел Бабиштің 110 еллыгында бұл изге эштең аткарылуы оның әһәмиятен арттырасак кына. Шайхзада Бабиштің 110 жыллык юбилейін қарсы алған вакытта. Быел 110 еллыгы бит инде. Быел 110 жыллыгы шул бирдә булып китеп, шундай бүйүк шиғыр ядуын исәпкә алып, оның турасында йортының ыргәһендә biz яңы урын барлыкка килтереп, 6-га 12 мектарында була инде үлсәмендә кәртелеп алып, уга тактаташ, стела формасында, хатта аның шигырьләренең кайбер юлларында ядып куярга дигән уйда торабыз. Вәлиулла Сұңқаровтың бер генә фотосурәте һакланмаган. Әмма мәшһүр башкорт шагыйре Шайхзада Бабиштың милли хәрәкәт өчен хәвефле мәлдә уның йортында төяк табуы һәм ихтирам билдәһе итеп, хужаның дәфтәренә үз кулы менән Башкортстан шигырын язып калдыруы ошолар Вәлиулла Сұңқаровтың образын төсмөрләткәндәй. Бабиштың кулъязмаһы эргәһенә 12 яшьлек Әхмәт Сұңқаровтың яшәһен Шайхзада Бабиш, яшәһен башкорт халык эше өчен өмөтен арытмаусы дип язып куюы ла Сұңқаровтар гаиләһенең рухи кыйблаһы турында һөйләй. Башкортстан Гөлбустан, Сөмбөлстан Нурбустан, шунда туган, шунда үскән башкорт дигән арыслан. Бабиш үзенең программа шигыре Башкортстандың ошы юлларын язганда, милләтебез шуңкарларының береһе Вәлиулла Рамазан улы Сұңқаровты ла күз уңында тотканы шикһез.